Кайшағында тулы бәхетіңнен нұр шеше яраттан деп тапқан тең ярына күзлер аша йөрәгендә шән мәхәббәтнең күзе якты булып шын кисләргә бары юл тапсын бер ишетеп йөрәк үз авазын яраттырсын үзе яратып мәхәббәтнең күзе якты булып шын кисләргә бары юл тапсын бер ишетеп йөрәк үз авазын яратканны тоеп яратсын. Мәхәббәтнең күзе төрле була, аерылганда сагышның сара син шылатма аны күз яшенә вакытларда сөю сынала. Мәхәббәтнең күзе якты булып шын кисләргә бары юл тапсын бер ишетеп йөрәк үз авазын яраттырсын үзе яратып. Мәхәббәтнең күзе якты булып шын кисләргә бары юл тапсын бер ишетеп йөрәк үз авазын яратканны тоеп яратсын. Мәхәббәтнең күзе серле була, канат куеп оча хыялга ай йолдызлар белән серләшәдә таң җилләре белән уяна. Мәхәббәтнең күзе якты булып шын кисләргә бары юл тапсын бер ишетеп йөрәк үз авазын яраттырсын үзе яратып. Мәхәббәтнең күзе якты булып шын кисләргә бары юл тапсын бер ишетеп йөрәк үз авазын яратканны тоеп яратсын бер ишетеп йөрәк үз авазын яраттырсын үзе яратып.